Җитмеш чакрым якын җир түгелдер, бер күрешер өчен килдек без. Әйе, нәкъ җырдагы сыман. Бүген яңа Ишле читендәге Чишмә янына авылдашлар илебезнең төрле почмакларыннан ерак чакрымнар үтеп кайтканнар. Әби бабайлар бер күрешү үзе бер гомер дип юкагына әйтмәгәннәрдер. Кайчандыр 5 кыз үстергән Рәхимә апаның Нургаяз абый Юсуповларында бүген читтә яшәүче кызлары, 5 кияүләре, дистәдән артык оныклары әби бабай нигезенә җыелган. Бу туганнарны очраштыру өчен дә бик кирәк нәрсә бу. Туганнар очраша. Аты бит авылның бербез тик авылда яши, бербез бу авылда яши. Шуларда күрешәлмибез бит. 80нче елларда башта яңа Ишле авыл совет секретаре, аннан соң рәис булып эшләгән Глира апаның да гаиләсендә 5 кыз үсә. Бүген алар барсы да читтә гомер итә, кунакка гына кайталар. Шуңа күрә дә авылда яшәүчеләр саны бик азга гына калган. Хәзерге вакытта менә 70 хуҗалык булса кирәк. Ул вакытларда инде 200-300 булган балалар күбейде. 4 еллык булганнар, 5 еллык, 6-7 еллык булды. Сүздә юк, чагыштырмаш әле яңа гына безнең тормышыбызга кирип баручы бу бәйрәм авылдашларны, классташларны бер мәйданга җыюдан бигрәк нәсел гаиләләрне берләштерү урыны. Ерактагы туганнар белән аш мәҗлесләре үткәрү өчен дә уңай форсат. Авыл бәйрәме ул үзенчәлекле бәйрәм. Чөнки ул ничек әйтим соң, ул авыл бәйрәмен үткәрер өчен, аның өчен теләк кенә түгел, аның өчен теләктән тыштаган мөмкинлекләр дә булырга тиеш, аның өчен настроение дә булырга тиеш. Монда һәр кеше аягында басып тора аламы ул, юкмы ул, ике яктан култыклап та апаларны, улы агайларны да биргә алып киләләр. Ул ни өчен? Бу авыл көне булган өчен. Бәлкем ул Сабантуйга чыкмас та иде. Ләкин менә авыл көне бу тарихны, элекке ностальгия дибез бит инде. Ул һәр берсе үзе белән бергә булган, бергә эшләгән кешеләрне күргә килә монда. Аралашу өчен килә. Яңа Ишледә авыл көне уздыру идеясын шушы авылда 9 балалы гаиләдә туып үскән, хәзер Тәтештә яшәүче эшмәкәр Римма Сафиулова әйтә. Аны район җитәкчелеге дә хуплый. Узган елгы авыл көнендә Ишлеләр Римма ханым җитәкчелегендә бергә җыелып, еллар буе авыл читендә ташланы хәлдә булган шушы чишмәне яңарталар. Әлеге чишмә Сарапа белән Гомәр абый Вәлиуллиннар яшәгән йорт янәшәсендә генә. Аларның балалары хәзер әби бабайлары, әти-әниләре яшәгән йорт урынын койма белән тотып алган. Алмагачларда утыртканнар. Бу безнең үзебезнең нигезебез. Шушы нигездә, шушы урында. Шушы нигездә да без үзебез 9 бала тудык. Без генә түгел, әтиләр 5 бала туганнар. Безнең бабайның төп нигезе. Әти безнең гомер буе тирмәнче булып эшләгәнгә, менә әтинең тирмәне, әтинең тирмән ташлары, менә андырларны без сукалаганнар, сукаларны әтинең истәлеге итеп, шушы әтинең нигезенә үзебезнең нигезебезгә куйдык. Менә безне кыендырып үстергән шул йортта күпме бала туган бит инде. Менә кыебыз бар. Ул кыебызның Аганей кые дип язылган. Быелгы авыл көнендә Римма корбан чалып, туганнары һәм авылдашлары өчен зур аш мәҗлесе уздырырга ниятләгән. Өстәлләр аларның элеккеге бакча урынына куелган. Кунаклар да кайдан гына килмәгән. Biz bu авылга ел сайын кайтабыз. Безнең әниебез монда туып үскән. Айсылу Шакир кызы. Шарапабыз безнеке ул безнең әниебезнең апасы булып чыга. Без монда, мин үзем дә татар, нидә Самарада, Кинечеркасский районда татар автономиясын хәзер 2нче ел ачканнарына. Хәзер без моннан бик зур үрнәк алып китәм мин, иншалла. Үзебезгә дә фото видеоларга төшердем мин аларны. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән бер хадисенә бирәян кылып, әйтә, бер-берегез белән аралашыгыз. Бер-берегез белән аралашсагыз, ризыгыз киңәер, йөзегез нурланыр, араларыгызда мөхәббәтегез артыр. Менә шушындый чараларыбыз мондый оешкан икән, әлхәмдүлилләһ, ул безгә сәбәп була туганнарыбызның хәлен белергә. Якыннарыбызны, авылдашларыбызны, сыйныфташларыбыз белән аралашырга шушындый мөмкинчелек бирә. Яңа Ишледә яшәүчеләр хәзер авыл көнен Сабантуйны көткән кебек көтеп алалар. Шушы көнгә туры китереп, җәйге ялларын алалар, күптән кайтмаган туганнарын чакыралар. Сагындыра, шул вакытта булса инде мондый матурлык. Ул вакытта үзенә бер матурлык булгандыр инде. Яр вакытта. Бик сагынабыз авылны. Менә үткән елны менә Рима ханым дип әйтим инде, бөтен авылдар белән, авылдашлар белән киңәшеп, мәчетне яңартырга сөйләшеп, бөтен читтә яшәүче авылдашлар белән акча җыелышып, мәчетне яңадан ремонтлау
işinde katnaştık. Быелгы авыл көнне Римма ханым авылдашларына тагын бер зур бүләк әзерләгән. Аның үтенече буенча шагыйрә Эльвира Әхмәтова белән танылган җырчы, башкаручы Гүзәлия яңа ишлем дигән җыр язганнар. Бәйрәмдә бу җырны Римма ханым үзе башкарды. Әйтүләренә караганда, авыл көне кояш байып караңгы төшкәнче дәвам иткән. Ә без моннан алган матур тәэсирләр, җылы хисләр белән кайтыр юлга чыктык. Юллар ерак бит. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.